Xeyirli kün, isəmisiz, muhterem kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuat üzerinde biz Tatar Edebiyatı klassiki Galimcan İbrahimov'un eserlerinin akademik toplanmasını çıgaruğa bağışlangan matbuat konferensiyasına jıyıldık. Bizde Galimcan İbrahimov ismindeki Til, Edebiyat hem Sanat İnstitutu vekilleri, onun direktörü, filologiya fenleri doktoru, profesör Kim Müğallimoğlu Mingnullin, Şuşук институтының текстология бөлігі мүдірі, филология фәннәрі кандидаты Марсель Ибрахимов һәм Шушук институтының текстология бөлігінің үлкен фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты Әниса ханым Алиева. Хәйрле көн, исәмісіз, мөхтәрәм кунаклар. Әлбәттә, Галимҗан Ибрахимовның менә бу тупланмасын чыгаруганың беренче 5 томы дөнья күрде. Бу бик зур вакыйга татар дөньясы өчен һәм менә аның әһәмияте турында сөйләсе килә. Сүз сезгә, Kim efendi, siz başlayınız birinci. Hayırlı günlerinize de, şundan da biz bu günlerde Galimcan İbrahimov'na riyanadan iktibarımızını, ihtiramımızını көрсетіп, onun icatını barlağı, çünkü ertege onun doğan günü 12 Mart. Biz şimdi naqmına şu günlerge Tataristan kitap naşriyatı bilen birgelep Яңа 15 томлык топлamaның 5 томы дөньяга чыкты. Мен инде бер яклап әлеге ихтибар Галимҗан Ибраһимовка икәнен, чөнки безнең институт фән дөньясына да ихтибар итеп кабул итәбез. Инде тагын бер ягы бар. Бу инде Татарстан Республикасында китап чыгару, kitapqa münasebet ягынан алып карасак, Татарстан китап нәшриятының менә шушы рәвешле әлеге проектка якын килүенә басым ясап китәсем килә. Чөнки бер юлы 5 томны бастырып чыгару бүгенге татар әдәбият тарихының 8 томлыгы дөнья күреп килә. Быел 7 томы дөньяга чыгачак. Халык иҗаты юнәлеше буенча рус телендә 15 томлыкны дөньяга чыгарып киләбез. Бүген басмада 8 томы һәм башка бик күп проектларыбыз дөнья күрә. Менә бу проект инде Ибраһимовның 15 томлыгы нәшрият шундый итеп кабул иткән. Ел сайын 5 том дөньяга чыгачак. Быел 19 елда тагын 5 томы һәм инде киләсе елга 20 елда әлеге 15 томлыкны тулысынча дөньяга чыгару турында сүз бара. Бу инде шушы кыска вакыт ичендә әлеге зур проектларны дөньяга чыгару, ул инде яңача якын килү һәм инде булай итеп тә эшләп булай икәнне күрсәтә торган. Инде Ибраһимовка киләбез икән, Галимҗан Ибраһимов белгәнегезчә безнең институтның исемен, Йөртә Галимҗан Ибраһимов исеме инде 50 елдан артык, 67 елда Ибраһимовның юбилей yılında 80 yıllığında bizim institutqa әлеге исемне бирү, biz аны гурурланып йөртәбез инде менә 50 елдан артык. Һәм инде һәр юбилей булмаган вакытта да Галимҗан Ибраһимовка багышлап диссертациялар языла тора, китаплар дөнья күрә тора. Ибраһимовның туган авылы белән дә, андагы туган тумачалары белән дә һәр вакыт элемтәдә торабыз. Һәр 5 ел сайын зурлап конференция уздырабыз, халыкара күләмдәге конференциялар, туганнарын чакырабыз, алар белән аралашабыз. Һәм инде еш кына авылына кайтып, анда сез беләсез 87 елда Ибраһимовның 100 еллыгына арнап музей оештырылган иде. Ул музей белән элемтәбез һәр вакыт бар. Шушы рәвешле без Ибраһимовны менә соңгы вакытта гына соңгы 130 еллык юбилейына менә шушы кадәр китаплар дөнья күргән иде. Бу инде халыкара конференция материаллары. Менә мин хаят эзләдем, хаятта мәгънә эзләдем дип аталган ике телдәге русча, татарча ике телдәге бик кызыклы китап. Һәм инде рухи мирас эзләнүләр һәм табышлар сериясының турыдан-туры Галимҗан Ибраһимовка багышланган гарәп язуы белән моннан бер гасыр элек чыккан нигездә шул мәгълүматларны без яңадан әйләндереп кайтарабыз укучыларга, җәмәгатьчелеккә. Һәм инде тагын берсе Галимҗан Ибраһимов
фотографияларда деген. Ягъни менә шушы рәвешле без Ибраһимовка игътибарыбызның азайганы юк. Ибраһимовның иҗатын өйрәнәбез, материалларын барлыйбыз. Менә шушы рәвешле. Инде тагын бер туган ягы дигәннән тагын бер мәгълүмат кенә әйтеп китәсем килә. Башкортстан хөкүмәте дә, Башкортстан ягы да Ибраһимовның исемен, Ибраһимовка мөнәсәбәт һәр вакыт уңай. Узган ел әлеге музей җитәкчелеге, музей хезмәткәрләре безгә Казанга килгәннәр иде. Башкортстан җитәкчелеге хөкүмәте өстәмә грант берилгән әлеге музейга, алар Казанга килделәр. Музейны яңарту юнәлешендә ничегрәк итеп эшләп булыр икән. Мондагы музейларда яңа ачылган, яңа эшләнгән музейларда булдылар, карадылар ничегрәк итеп яңарту турында. Ягъни Ибраһимовның исеме, Ибраһимовның иҗаты, шәхесе алга табада яшәячәк, чөнки мондый игътибар ул инде һәр вакытта шушылай булып тормый. Безнең шәхесләребез күп, барсына да бер дәрәҗәдә игътибар була алмый. Шуңа күрә инде бүгенге менә шушы 15 томлык аша төрки дөньяда да үз исемен яулаган, бүгенге көндә дә алар белән бергәләп бу мәсьәләгә якын киләбез икән. Biz indi alga tabada Ибраһимов һәм инде аның чордашлары әлеге чорны өйрәнү, әлеге чорны бүгенге үзебезнең яшәү рәвешебез, бүгенге чорыбыз, бүгенге үзгәрешләр татар дөньясының бүгенге хәле белән чагыштырып карый алабыз. Һәм инде өйрәнү алга табада дәвам итә. Без инде әлеге конференция, әлеге пресс-конференцияны Ибраһимовның шушы 15 еллыгы, икенчедән инде безнең республикабызда менә хәзер шактыйдан бара республиканың 100 еллыгы. Бу юнәлештә дә Ибраһимовның үзегенә тоткан, үзегенә шушы биеклеккә, югарылыкка үстерә алган шәхес буларак әлеге чараларда да, әлеге менә шушы чорда инкыйлаб чорында, аннан соңгы Татарстанны республика буларак үстерү, ныгыту, шушы юнәлештә дә сөйләшү кирәк булыр дип уйлыйм. Рәхмәт, менә Индус абый Таһиров килеп җитте. Безнең тагын бер спикерыбыз, тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе академигы Хәерле көн, Индус абый. Рәхмәт килеп җитүегез өчен һәм менә чираттагы сорау сезгә булыр. Галимҗан, Ибраһимов иҗатын өйрәнү менә киләчәк буыннарга, бүген яшәүче яшьләргә нәрсә өчен кирәк? Аның актуальлыгы нәрсәдә? Менә чагыштырып карарга кирәк дип Ким Галимович та әйтте. Muhterem cemaat, sizleri barınızla da şuşu izgi iş başkaruğumuz bilen tebrikliyim. Çünkü onun izgiliği şunda bu şahıs bütün gümülün özünün milletine hizmet etken. Hem onun kurbanı da bulgan. Ne kızganış onun kurbanı da bulgan. Siz bilesizdir belki. Bileten türmesinde ölür aldığından onun divarına yazıp kaldırgan. Bilesiniz mi neresi diyeyim? Yokkağına hizmet ettim ben sizden kızlarga deyip. Ol bolşeviklerin istatı etken elbette. Lakin milletine hizmet etu. Onun için her vakit birinci orunda bula. Bir koşanda toktamastan yazıcılık işin devam ete. Lakin şoluk vakitte millet için zor işler başkara. Kaydağına bulmuyor. Kiyif'te de bula. Kiyif'te studentlarını uyuştırı. Onlar bilen, Tatar studentları, Müslüman studentları bilen mene şuşu yönelişte işli. Partiyi buldurу için jayga salıp jibere. Hem Tatar Eserler Partiyası'nın barlıkka getirüde onun ilişi eksiz zor. Ümit elbette nek mene şuşu partiye. Ne için degende? Çünkü Eserler Partiyası en birincilerden bulup Rusya'nı federatif devlet etip özgərtib qurunu maksat etib qoydu. Галимжан Ибраһимов şuşu federalizm prinsibine doğruluqlı болып қалды. Şonun için ol şuşu Eserler Partiyasında oldu. Mine ayteler, ne için ol alay bolgaçtın bolşeviklar yağına köşken? Çünkü bolşeviklar şulay yok. Oğda ettiler özlerinin prinsiplarına karşı olarak bulsa da Rusya'nın federatif devlet etüğünü özlerinin maksat etip koydular.
Ләкин большевиклар федерацияны игълан иттеләр, ләкин аның исемен генә керттеләр Россиянең эченә, эчтәлеге тышкы якта калды. Шунлыктан менә Галимҗан Ибраһимов буларны күрә. Галимҗан Ибраһимов ул аның бит абруй инде күренеп тора, ул бит учредительное собраниега да сайлана ул. Ул Ленин, Сталин белән бергә дә эшли, Татар Башкорт Республикасын булдыру буенча да. Ләкин шул ук вакытта ул менә күпләрдән аермалы буларак башкортлар әгәр дә телиләр икән, үз республикаларын булдырсыннар. Вакыты җиткәч, тарих моны үзе хәл иттерде. Шулай ди. Шунлыктан менә Милләт мәҗлесе эшләгән вакытта юкка гына Галимҗан Ибраһимовны башкортлар съездына җибәрмиләр. Башкортлар съезы 17 елның 2 декабрендә Башкортстан Республикасын игълан итә. Менә аларны, шушы башкортларны үзебезнең менә шушы Идел Урал идеясына күндерү өчен Галимҗан Ибраһимовны җибәрәләр. Менә шушында башкортлар янына. Ул бара, Зәки Вәлиди белән аралаша, аны алып килә мәҗлескә. Һәм инде бик зур эшләр эшли. Гомумән, аның эшчәнлеген сөйләп бетерлек түгел, бик күп эшли ул. Татарстанны төзүгә дә зур өлеш кертә. Татарстан фәнен үстерүгә дә зур өлеш кертә. Алар махсус темалар әлбәттә. Менә шушы томнарда алар мин һич тә шикләнмим тулысы белән чагылачак. Галимҗан Ибраһимовның иҗаты ул төпсез куе. Аны тикшереп бетерү, аңа бәя бетерү, ул һич кенә дә мөмкин түгел. Аны киләчәк буыннар әлбәттә һич шиксез хәл итерләр. Инде менә үзебезнең республикабызның 100 еллыгына барган вакытта без шушы исемне атамыйча, аның ул республиканы барлыкка китерүгә керткән өлешен чын мәгънәсендә зурлап бәяли алмасак, бу һич кенә дә дөрес булмас иде. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хәзер инде менә шу томлыкларга әйләнеп кайтыйк. Менә 5 томы чыккан. Бу 5 томга нинди әсәрләре кергән? Марсель әфәнде, сез башта әйтеп, чөнки Ибраһимов инде 20 ел тирәсендә репрессиядан соң халыктан да, безнең аңыбыздан читләштерелеп торган булса да, авыр этаплары булса да, ул инде иҗаты, шәхесе ягыннан өйрәнелмәгән дип әйтеп булмый, бик күпләргә белән чагыштырганда. Инде революциyaдан соңгы чорларда 20-нче еллар ахырында аның инде күп томлыклары әзерләнә башлый. 7 томлыгы әзерләнә башлый. Bütün китаплары да дөньяга чыкмаса да 30-нчы еллар уртасында 5 томлык сайланма әсәрләре менә шушы рәвешле кулга алынганчыга кадәр шактый гына хезмәтләре дөнья күрә тора. Инде 56-нчы елда акланганнан соң шулай аның 1-2 ел эчендә 3 томлыгы басылып чыга. Алга таба да сез инде беләсез 70-нче еллар уртасыннан 8 томлык хезмәтләре дөнья күрә. 9-нчысы инде үзгәртеп кору вакытыннан соң 2000-нче елда документлар, хатлар һәм инде менә бүгенге көн безнең инде бүгенге көн галимнәре эшли торган 15 томлык итеп башкару безнең Марсель Элдарич бүген әлеге бүлекне җитәкли, яңаша якын килү мәсьәләләре, яшь буын галимнәре өлкәннәрнең дә тәҗрибәсен дәвам итеп, менә шушы дистә елларга сузылган әлеге шәхеснең иҗатын өйрәнү бүген дә дәвам итә безнең менә шушы рәвештә. Әйдә. Хөрмәтле коллегалар, хәерле көннәр. Алсу ханым, менә 5 томлык турында безнең җинтекләп, тәфсилләп Әнисә Хәнифовна сөйләр. Мин гомуми планда 15 томлык проекты турында берничә сүз генә әйтәсем килә. Сезгә мәгълүмдер, менә Кимугалимович та әйтте, 1967 елда безнең институт Галимҗан Ибраһимов исемен ала һәм шул чордан ук инде Галимҗан Ибраһимовның иҗатын, шәхесен өйрәнү өзлексез рәвештә алып барыла. Һәм 70-нче елларның башында менә Галимҗан Ибраһимовның
әсәрләрен тупланмасын чыгару идеясы килеп чыга. Әлеге ул вакытта ничә томда бу тупланма булырга тиеш дигән мәсьәлә куела һәм әле ул вакытта институт ул СССР Фәннәр академиясының бер подразделениесе буларак эшлидер һәм әлбәттә институт галимнәре Галимҗан Ибрахимовның иҗатын күп кырлы булуын белеп, аны өйрәнеп, мөрәҗәгать итәләр Галимҗан Ибрахимовның тупланмасын 10 яки 12 том буларак чыгарырга. Ләкин кызганычка каршы монда инде без ниндидер идеология белән бәйли алабыз аны, андый мөмкинлек бирелми һәм 8 томлык кына Галимҗан Ибрахимовның әсәрләр тупланмасын чыгарырга гына рөхсәт бирелә. Димәк, без инде әйтә алабыз, менә сез сорау бирәсез, ни өчен ул вакытта ук 12 яки 15 том булып чыкмаган сәбәпләре монда. Һәм инде менә без 2000 елларда институт галимнәре максат куялар Галимҗан Ибрахимовның әсәрләрен академик басма итеп чыгару. Һәм чыганаклар шул хәтле күп килеп чыга. Алар инде 10 томга да, 12 томга да сыймыйлар. Һәм нәтиҗәдә менә 15 томлык басма әзерләргә кирәк дигән фикер барлыкка килә. Һәм ул проектны инде 2012 елдан, ул проект буенча 2012 елдан эшләр алып барыла. Әлегегә менә 8 томлык басма белән чагыштырганда 15 томлык басмасына 160 яңа хезмәт кертеләчәк. 160 яңа хезмәт. Ул хезмәтләр төрле жанрларда, менә әйтәсем килә, иң күбесе әсәр әдипнең публицистик мәкаләләре 86, әдәбият һәм сәнгать мәсьәләләренә караган 30 яңа хезмәт, тарих мәсьәләләренә 20, тел мәсьәләләренә караган 10 хезмәт. Менә монда инде сезгә мәгълүм, әлеге 160 хезмәтнең заманында 8 томлык тупланмасына кермәүләре ул идеология белән бәйле. Бер генә мисал китерәм, ул сезгә мәгълүмдер инде, менә Адәмнәр повестен 8 томлык басмасына заманында кертмәгәннәре һәм хәтта аны аңлатып редколлегия тарафыннан ул әсәр социалистик реализм эстетикасына туры килми, анда бик күп ул эстетикага туры килмәгән һәм натуралистик күренешләр урын тапкан дип, менә шулай итеп андый мисаллар шактый күп. Ләкин идеология белән генә бәйләргә бу сәбәпләрне кирәк түгел. Менә әйтик, Галимҗан Ибрахимовның Габдулла Тукайга багышланган шактый кызык һәм бәхәсле талант трагедиясе мәкаләсе бар. Ул да заманында 8 томлык басмасына кермәде. Ни өчен? Монда минемчә идеологияның тәсире юк иде. Ләкин ул вакытта инде Тукайның милли шагыйрь, милли әдип репутациясе формалашкан иде. Галимҗан Ибрахимов ул мәкаләдә шактый кискен бәяләмәләр бирә Тукай иҗатына һәм әлбәттә шул сәбәптән дә бу мәкалә төшереп калдырылган иде.
идеологияның азгина жырақтанырақ урап келген үліші енді теге анда партия жолы бойынша башқасы ғана түгел, енді шулай жетекчіліктің әлгі мәселеге мөнәсәбәте дә күренә инде. Тагын шуны әйтәсем килә, Галимҗан Ибраһимовның иҗаты нәрсә белән аерыла. Кайбер әсәрләрне ул, без әйтәбез инде, текстологлар әйтәләр, ике вариантларда язган. Мәсәлән, менә сез безнең көннәр романын беләсез. Аның беренче варианты 1920 елда языла. 1920 елда языла. Инде 1900 күрә. 1934 елда Галимҗан Ибраһимов кабат аны яза һәм ул 1934 елда дөнья күрә. Әлбәттә, без менә уйладык ике вариантны да тәкъдим итү дөрес булыр дип. Чөнки ул очракта укучы Галимҗан Ибраһимовның иҗади эволюциясын күрә ала, аңлый ала. Ләкин шул ук вакытта монда инде Ким Галимович дөрес әйтте, идеологияның тәсире дә булган, чөнки инде 1934 ел ул социалистик реализмның эстетикасының беренче язучылар СССРның беренче язучылар корылтайында игълан ителә һәм әлбәттә инде Галимҗан Ибраһимов шушы принциплардан чыгып яңа вариантны тәкъдим итә. Тагын бер мәсьәләгә тукталасым килә, менә Индус Ризаковичта Галимҗан Ибраһимовны чын мәгънәдә милләтпәрвәр икәнен күрсәтте. Ул вакытта инде 70-нче елларда үзегез беләсез, милләтпәрвәрлеккә әзрәк кенә икенче төрле караганнар, милләтпәрвәрлекне милләтчелек белән кай вакытта бутау булган. Һәм менә шул сәбәпле 8 томлык басмада шактый гына кыскартулар очрый. Менә татар шигырьләре дигән хезмәтендә ул инде мәгълүм булган хезмәт, анда Галимҗан Ибраһимов 3 шагыйрьне чагыштыра, Тукайны, Сәгыйть Рәмиевне һәм Дәртмәндне. Ни кызганыч, аның хезмәтендә Шыңгыз, Батухан, Мамай, хәтта Сөембәкәне дә искә алулары текстан чыгарылды. Шуңа күрә менә без инде бу безнең 15 томлык басмабызда бернинди кыскартусыз әлеге текстларны, бу текстны гына түгел, бүтән текстларны да тулы килеш укучыга тәкъдим итәбез. Ну, һәм иң соңгысы менә сез беләсез бит инде академик басма нәрсәдән аерыла, аның шактый җитди фәнни аппараты булырга тиеш. Фәнни аппарат ул беренчедән искәрмәләрдән гыйбарәт. Без инде искәрмәләргә шактый җитди итеп карадык һәм аларны яңа баштан яздык. Искәрмәләр анда инде һәрбер текстның тарихы бирелә һәм аңлатмаларга шәрехләүләр бирелә һәм әлеге шәрехләүләрдә без инде элекеге теге сыйныфлык, кайбер сыйныфлык моментлардан анда ниндидер әдипләргә, җәмгыять һәм фән эшлеклеләргә булган тамгалардан баш тарттык. Кыскача менә рәхмәт бик зур. Һәм Әнисә ханым, сорау сезгә, менә бу 5 томны без күрәбез, 5 томлык чыккан, бу 5 томга нинди әсәрләре кергән һәм алар, бу томлар ни рәвешле тупланган, нинди кагыйдәләргә нигезләнеп? Чөнки хәзер әлбәттә барысы да кызыксынды.
Барысы да кибеткә кереп бу китапларны басты. Әнисе Ханифовна безнең инде бүгенге көндә хәзер текстологлар, белгечләр арасында иң тәҗрибәле, моңынчы инде институт тарафыннан күпме улы проектлар дөньяга чыккан, Тукай булсын ул, Гаяз Исхакый булсын, һәм башка хезмәтләр әле Совет чорыннан ул инде әлеге проектларны дөньяга чыгаруда да катнашты, һәм инде менә бүген яшьрәк буын шушы юнәлешкә этәрү. Шуңа күрә Әнисе ханым инде бу томнарның я редактор буларак, я төзүчесе буларак турыдан-туры катнашып килде. Шуңа күрә инде аның монда инде мин тагын журналистларга нәрсә әйтәсем килә. Һәр вакыт сорау туа. Менә 8-9 томлыгы чыкты. Буларын тегесенең яңа варианты дип әйтәбез, яңа басмасы дип. Шуны яңадан бастырумы бу? Гомумән текстологларның эше нидән гыйбарәт дигән сорауга бик җәмәгатьчелектә тулы җавап юк. Шуңа күрә менә сез инде турыдан-туры сорый аласыз. Әнисе ханым, ничек итеп башкарыла менә бу хезмәтләр? Ничек тупланылалар ул материаллар? Яңадан ничек каралып чыгалар? Рәхмәт итегез. Исәнмесез җәмәгать. Галимҗан Ибраһимовның инде әйтеп үтелде, 3 елга 15 томлык әсәрләре эшкә бүленеп, беренче 5 чыгарылачак. Беренче 5 томлыгы инде дөнья күрде. Ни өчен 5 томлыкны иң башта чыгардык? Монда Ибраһимовның әдәби әсәрләре тупланды. Язучы буларак матур әдәбият әсәрләре тупланды. Беренче 3нче томнарда хикәяләр кертелде һәм шунда ук хронологик тәртиптә Казак кызы повесте дә шунда кертелде. Менә 2нче том шулай ук хронология буенча бара. Анда татар хатыны ниләр күрми әсәренең 2 варианты да, берсе 10нчы елда, берсе 29нчы елда басылган әсәрләре һәм яшь йөрәкләр романы кертелде. Яшь йөрәкләр романы Галимҗан Ибраһимовның башка әсәрләре арасында иң күп тәнкыйть мәкаләләре, үз замандашларының игътибарын җәлеп иткән мәкаләләр вакытлы матбугатта бик күп басылып чыга. Аны шаулап каршы алалар. Ул татар әдәбиятында шундый психологизмга багышланган, әле моңарчы булмаган роман хезмәт дип тәкъдир ителә. Аннан 4нче томда, 4нче һәм 5нче томларда менә әйтеп үтелде, безнекеләр романның 2 варианты басылды. Беренче вариант инде аның 20нче елларда дөнья күргән һәм галимнәр фикеренчә Киев чорындагы вакыйгаларны нигезләнеп язылган әсәре. Икенче варианты исә 34нче елда инде илдә барган революцион үзгәрешләрне исәпкә алып, инде бу беренче рус революциясендә җиңүе һәм аның нәтиҗәләрен үзе автор инде уйланып, фикерләре үзгәреп язылган, яңадан эшләнгән варианты урын алды. Киләсе Ибраһимов әсәрләренең алдагы томнары 6нчы, 7нче томнар аның әдәбият фәне буларак фәнни хезмәтләре тупланды. 9нчы, 10нчы томнары тел өлкәсенә багышланган хезмәтләре, тел галиме буларак дәреслекләре шунда урын алды. Һәм тарих томы, тарих хезмәтләре 2 томнан шулай ук һәм 2 томга җыйналды публицистикасы. Һәм соңгы томы инде 15нче томы хатлар һәм документлар тупланып бирелде. Галимҗан Ибраһимовның әсәрләрен яңа баштан чыгару өчен текстологлар бөтен әсәрләрне яңадан карап чыгып, яңадан беренчел чыганаклар белән чагыштырып чыгалар. Бу бер дә механик рәвештә генә яңа басмага яңадан бастыру түгел. Кыенлыклар әлбәттә юк түгел. Беренчедән Галимҗан Ибраһимовның архивы сакланмаган.
Аның әсәрләрен без кулъязмаларда очрата алмыйбыз. Алар бары тик татар вакытлы матбугатында, очрында һәм рус матбугатында да очрыйлар, басылып чыкканнар. Безгә төп таяныч менә шушы вакытлы матбугат. Текстологлар инде аның 15 томлыгын әзерләгәндә дә һәр берсе менә шушы әсәрләрне izlәп табып, вакытлы матбугатны актарып һәм яңадан язып чыгалар. Менә теге 70-нче елларда чыккан томнарын карамыйсыздамы дигәндә, әлбәттә аларга игътибар итәбез, аларны да шикләтмибез. Анда кимчелекләргә дип әйтим инде, игътибар зур. Анда теге яки бу идеологик максатлар беләнме, яки башкача дингә бәйле урыннары төшереп калдырылган, аларны без тулыландырабыз һәммәсендә. Аннан соң Галимҗан Ибраһимовның тулы библиографиясы да эшләнмәгән. Библиография менә Уфада эшләнгән 70-нче елларда чыккан библиографиясы бар әлбәттә, ләкин ул тулы түгеллеге инде күренде. Шулай итеп без өр-яңадан библиография хезмәтләренең исемлеген дә күтәрәбез, аларны табабыз килеп чыкты. Менә инде әйтеп үтелде, яңа әсәрләр, нәрсәләр кертелгәнлеге, никадәр әсәрләр кертелгәнлеге. Мин менә хәзерге вакытта тел томнары әзерләү өстендә эшлим. Биредә бер том иде элек чыккан тел тома, хәзер ул 2 томга җыйналды. Материаллар күбәйде. Моның сәбәпләре төрлечә. Беренчесе, аның тел галиме буларак басылган дәреслек китаплары элекке басмаларга кайберләре бөтенләй кертелмәгән, кайберләре исә өлешчә кириш өлешләре бүлекләрдән үзекләр генә китерелгән иде. Хәзер ул китаплар тулысынча бирелде. Һәм менә бу 2 тел томына аның 4-7 китабы, басылып чыккан 7 китабы кертелде инде. 2 томга 9-нчы томга мәсәлән 6 яңа телгә караган хезмәт, 10-нчы томга уннан артык хезмәте, яңа хезмәте урын алды. Менә шуның кадәр моңарча басылып чыкмаган, кириллицада басылмаган әсәрләре җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителәчәк. Ибраһимов әсәрләрен эшләүнең кыен яклары да шунда. Әйтик, тел галиме буларак, инде мин сөйлим бу очракта, тел галиме буларак, ул үзе укытучы буларак иң беренче татар телен укыту өчен дәреслекләр иҗат итә. Татар сарыфы китабы мәсәлән 11-нче елда чыккан, ул татар морфологиясе, татар теле морфологиясе дип атала. Аның яңалыгы шунда, ул моңарчалы татар теле терминнары кулланып язылган, тулысынча терминнарын татарчалаштырылган дәреслекләр булмый. Ләкин ул иң беренче башлаучы дип әйтсәк, менә шул якка игътибар итәргә кирәк. Дөрес, татар теле сарыфы дәреслекләре Каюм Насыридан килә. Аннан соң да Нугайбек, Максуды, Хади Максудыларның дәреслекләре бар. Ләкин Ибраһимов үзенчә, ул рус терминологиясына да ябышып ятмый, төрки терминология куллана, гарәп терминологиясына да ябышып ятмыйча. Һәм нигездә татар теле терминнарын тәкъдим итә. Менә монда без текстларны бирү белән генә шикләнмибез, аңлатмалар да бирәбез. Шарыхлар. Аңлатмалар бергәндә шундый кыенлыклар килеп чыга. Хәзерге грамматика фәненең үсеше күзлегеннән карарга тиешбезме без? Якисә Ибраһимов ничек тәкъдим итсә шулаймы? Бу очракта инде безнең Ибраһимовны иң беренче шушы тел фәненә нигез салган алимне тәнкыйть итә алмыйбыз. Тәнкыйтьтәргә безнең хукукыбыз юк. Ләкин хәзерге тел белемендә тел галимнәре телнең үсешен күрсәткән. Хәзер менә шушындый формада, хәзер менә бу термин булай атала дигән искәрмәләр биреп китәбез. Бер мисал мөмкинме? Мәсәлән.
Ярый, devam ettiniz. İskeç seyretir size. Әлеге тамам мı? Әй, хәзер. Хәзер минем тагын ике сор. Әйе, мөмкин. Менә бу томнарга карата. Монда әйтелеп бетмәгән эшләре бар. Димәк, инде безнең беренче 5 томында барлык әдәби әсәрләре урын алган һәм инде 2 әсәрнең 2 варианты бирелә. Менә инсан ханым инде басым ясап әйтеп китмәде. Ни өчен вариант биргәндә без кайсы чиракта вариантларны бирәбез? Монда безнең 2 әсәрнең варианты. Безнең көннәр турында инде сүз булды. Монда инде идеологик, гомумән шушы чорны узган кеше берничә аның 14нче елда язылса, икенчесе инде аның Ибрахимов барлык менә бу революциядән соңгы чорны үтеп, үзе аша кичереп, романны яңарта. Беренчесе инде аның безнең Татар хатыны ниләр күрми дигән әсәре шулай ук 2 вариантта бирелә. Анда инде игътибар итсәк, без аның күләме дә берсе аның 70 бит тирәсе булса, икенчесе 150 бит тирәсенә җитә. Ягъни инде ул аны өр-яңадан эшләп чыга. Ягъни менә бу чиракта инде без хәзер карыйбыз, текстологлар кайсы чиракта без аны вариантка саныйбыз. Ягъни инде аның сюжетында үзгәрешләр китә, андагы персонажлар, аның күләме дә гомумән инде ул булай караганда башка әсәр буларак формулашуга бара. Икенчедән, менә бу 5 томлыкта тагын бер яңалык бар, һәм инде бик мөһим, бик кызыклы өлеше бар. Әлеге әсәрләр үз вакытында дөнья күргәннән соң җәмәгатьчелекнең фикере, җәмәгатьчелекнең әлеге әсәрләргә һәм инде Ибраһимовның үзенә булган мөнәсәбәте ачыла. Ягъни рецензиялар, төрле матбугат битләрендә рецензиялар барлыкка килә. Монда Җамал Валиди кебек, Галимҗан Нигъмати һәм башка ул вакытта ук инде исемнәре яңгыраган галимнәр, әдипләр чыгыш ясаса, бөтенләй дә инде теге турыдан-туры бу эш белән шөгыльләнмәгән матбугатта исемнәре күренгән кешеләрнең дә рецензиялары дөнья күрә. Һәм инде рус белгечләренең дә. Ягъни Ибраһимовка шактый кызыклыгына фикерләр белән, хәтта бер-берсе белән бәхәскә кергән. Һәм инде Ибраһимовны әле ул вакытта әле 30 да тулмаган шактый әсәрләре, 30 да җитмәгән килеш язылган әсәрләр. Аңа мөнәсәбәтләре күренә. Менә шушы мин чагыштырып укып чыккан чагында менә бу рецензиялар, алар инде безнең вакытлы матбугатта 100 еллык, 100-дан артык вакыт элек дөнья күргәндә, газеталарда, матбугатта шул килеш тора. Менә монда біз аны яңадан әйләндереп кайтардык. Һәм инде җәмгыятьнең ул вакыттагы хәле дә күренә. Әйтик, әлеге хезмәтләргә мөнәсәбәтне ничек итеп әйтеп бирә алганнар. Әлеге хезмәтләргә фикер каршылыгының бер туктаусыз фикер каршылыгында яшәгәнлеге күренә Галимҗан Ибраһимовның. Ул бер качанда үзенең чыккан әсәрләре, язган хезмәтләре, тел белеме өлкәсендә, әдәбият белеме өлкәсендә нигез салган кеше буларак, ул һәр вакыт бәхәс аша, һәр вакыт каршылыклар аша барган үзенең менә бу хезмәтләрен дөньяга чыгаруга да. Шуңа күрә һәр томның ахырындагы кушымталар үстәмә бер чыганак буларак, үстәмә бер мәгълүмат буларак тора. Гомумән җәмәгатьчелек шушы ягына да игътибар итсен иде дип әйтүем. Рәхмәт. Бу томлыклар электрон вариантта да чыктымы, чыгачакмы? Бу томлыкларның Микрофонга ярыймы? Ничек итеп чыгуы хәзер инде ул бездән тормый. Татарстан китап нәшрияты тулысынча бастыра, электрон вариант инде алар кулында. Шуңа күрә без ул өлешенә әйтә алмыйбыз. Безнең үзебездә чыккан китаплар, аларның барсында электрон вариантлары бар безнең сайтта. Инде бу күп томлык, бу инде китап нәшрияты белән мәсьәләне ачыклап була. Калган 10 томы кайчан чыгарырга планлаштырасыз? Әйткәнебезчә, без бик рәхмәтлебез Татарстан китап нәшриятына. Алар безне бер яклап мөмкинлек тудырдылар. Әлеге байлыкны, әлеге улы хезмәтне дөньяга чыгару. Икенче яклап алар безне шактый гына
киртелеп куйдылар безне ашыгыч рәвештә эшләргә. Чөнки без хәзер ел сайын 5 томны өстәлгә салырга тиешбез. Инде хәзердән үк дөресен әйтергә кирәк, алар шалтыраталар, кашан беренче томы, кашан икенче томы. Без әлбәттә инде рәхмәтле, безне ул тизләтә дә, безне ул җитдирәк эшкә этәрә. Шуңа күрә 19-нчы елда икенче 5 томлыгы, 20-нчы елда 3-нче 5 томлыгы белән Ибраһимовның ул вакытта инде алдагы юбилей да якынлаша. Икенчедән инде менә республиканың 100 еллыгына бәйле рәвештә зурлап торып бу юнәлештә сөйләшү мөмкинлеге бирә. Менә бу әзерлек барышында мин әйтеп китәсем килә. Менә Марсель Илдар инде бераз гына игътибар да итәләрдер безнең журналистлар, бераз гына татар телендәге кайбер җитешеп бетмәгән урыннары да бар сөйләгәндә. Ни өчен? Чөнки Марсель Илдар инде ул озак еллар дәвамында рус әдәбияты укытып, Казан дәүләт университетында менә әле 1 ел ярым элек кенә безнең институтка килгән галимебез, бик белемле, рус әдәбиятын, чит ил әдәбиятын яхшы белгән. Менә нәкъ без аны шушы безнең үзебезнең әдәбият белемен, әдәбият тарихында шушы биеклектән өйрәнү өчен менә чакырган. Инде ул шактый матур гына татар телендә дә сөйләүгә күчеп бара. Шуңа күрә әзерлекле белгечләребезне әкренләп туплыйбыз. Шуңа күрә үз вакытында бу томнарны дөньяга чыгаруны эшләп чыгарбыз дип өметләнәбез. Рәхмәт, коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Журналистлар. Микрофонга ярым. Нәшрият эше, бу өлеше нәшрият эше. Шуңа күрә без инде ул якка кирә алмыйбыз. Без инде үзебезнекен, без тагын электрон менә 130 еллыгына багышланган шушы кадәр китап чыгардык та, без аны диск рәвешендә дә барлык әдәби иҗатын тулысынча электрон форматта эшләгән идек. Аны да без китапханәләргә, мәктәп китапханәләренә бигрәк тә тараттык. Шуңа күрә инде ул бүгенге көндә минем аңлавымча, инде сез беләсез, Татарстан китап нәшриятында чыккан китапларның шактый өлеше дәүләт китапханәләренә таратыла. Шуңа күрә бу яклап караганда, миңа калса инде тиешле китапханәләргә барып җитәр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Микрофонга сөйләгез, микрофонга ярым, чөнки безнең онлайн трансляция бара, ишетелми анда. Татарстан китап нәшрияты, Венера Камалиева, 3-нче томның мөхәррире. Әле менә журналист биргән сорауга җавап бирәсем килә минем. Китаплар безнең һәр китапның ахырында, соңгы битендә безнең ферма кибетләренең адресы бирелгән. Аннан соң байрак биргән сорау, минемчә ул аудио китаплар турында булды бугай сорауймы? Онлайн китаплар, онлайн версия турында булды. Алар барысы да булачак. Инде булай татар хатыны ниләр күрмәйнең бер вариантының инде аудио китабы да бар. Эшләнелде 18-нче елда. Тагын бер мәсьәләгә игътибар итәсем килә. Безнең бит инде аерым алганда төрки дөнья яңа бер чор кичерә. Алар инде мустақиллеккә киттеләр, аларның үз дәүләтләре бар. Алар безнең белән чагыштырганда зуррак адымнар белән, тизрәк адымнар белән алга баралар. Менә шушы дөньяда без татарлар, Татарстан ничек итеп аерым алганда менә гуманитар фән өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә әлеге безнең тугандаш халыклар белән бергә атлый алабыз. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Һәм без нинди үзебезнең улы шәхесләребез бар, менә алар белән бергә үзебезнең тарихыбызга бәйле рәвештә алар белән бергә баруның нигезе нинди? Әйтергә кирәк, Галимҗан Ибраһимов татар дөньясындагы бик аз исемдәге шәхесләребез безнең төрки дөньяда үз урынын алган. Бәхәссез үз урынын алган шәхесләребез артык күп түгел. Менә хәзер төрки дөнья, казаклар, үзбәкләр, азәрбайҗаннар кемне якын итеп, кемгә хөрмәт күрсәтәләр, аларның иҗатларын беләләрме башкасы. Менә шуларның берсе Галимҗан Ибраһимов. Без менә 130 еллыкка Казакстанда, Астанада урнашкан халыкара Төрки академия белән бергә уздырдык. Әлеге чараны безнең әле менә бу китапларыбызда да
күрсәтелгән, аның котлаулары да бар. Менә бүгенге көндә Галимҗан Ибраһимов белән саннашалар бер гасыр узганнан соң да. Галимҗан Ибраһимовка игътибар һәм ихтирам зур бүгенге көндә дә. Барлык алар инде үзләренең халык итеп формалаштыруга зур көч куйган шәхесләрен 20-30 еллардан башлап Галимҗан Ибраһимов тәэсирендә әдәбиятләренең формалашуы, Галимҗан Ибраһимов тәэсирендә тил билеме, әдәбият билеме, мәдәният билеме юнәлешендә Ибраһимовның әлеге халыкларга булган мөнәсәбәте һәм тәэсире бүген дә таныйлар, бүген дә Ибраһимовка карата мөнәсәбәтләре яхшы. Без инде менә бу карашны акларга һәм инде алга таба да Ибраһимов кебек кешеләребез белән генә без ияреп бара алабыз, алар белән бергә бара алабыз бүгенге төрки дөньяда. Шуңа күрә менә Ибраһимов кебек шәхескә игътибар төрки дөнья аз дигәндә төрки дөньяның мөнәсәбәте бик уңай. Монда инде индустрияль көч бәлкем мәсьәләсенә дә кагылып узарга кирәктер. Бөтен Россия Müslüman комиссариаты мәсьәләсе бит инде ул. Ибраһимовның әле әдәбият ягына түгел, менә бу яклап төрки дөньяда танылу алу. Комиссариятны төзү бит. Инде сабый микрофонны кабызыгыз әле. Галимҗан Ибраһимовны тәкъдим иткән булсалар, Мулла Нур Вахитов урынына ул була иде. Чөнки моны оештыручы кеше ул Мулла Нур Вахитовның кандидатурасын ул күтәреп чыга. Моны һич кенә дә онытырга ярамый. Менә шушы комиссариатны төзү, ул әлбәттә Галимҗан Ибраһимовның менә шушы төрки дөньяга мөнәсәбәте. Менә монда бер өстәмә кертәсем килә. Төрки дәүләтләр бүгенге көндә безгә караганда тизрәк адымнар белән бара дибез. Чөнки аларның дәүләтләре бар. Ә бит революция кадәр татарларның дәүләте булмаган. 1913 елны татарлар 334 исемле китап меңләгән тираж белән чыгаралар. Бер генә халыкта, бер генә төрки халыкта моны эшли алмый. Алар гына түгел, Азәрбайҗаннар да, грузиннар да бу кадәр китап чыгара алмый. Татарлар беренче урында. Шуның өчен менә бу мөмкинлекләре татарның канына сиңгән. Бүгенге көннәрдә безнең менә шушы азмы күпме уңайсызлыкларыбыз бар икән, алар бар әлбәттә, һичшиксез. Алар безгә яңа этәргеч кенә бирә. Яңа этәргеч менә яңа сулыш бирә. Без бүгенге көнне аңладык. Татарны яклаучы тик татар үзе генә. Аны бер нинди дәүләттә беркем дә якламый. Киресенчә, аңа каршы эшләр шактый күп эшләнә. Шунлыктан менә татар бүгенге көнне ул әлбәттә төрки дөньяда үзенең урынын һичшиксез алачак. Ул беркемнең дә мәрхәмәтенә мохтаҗ түгел. Мәрхәмәткә мохтаҗ түгел татар. Татар халкы бийек халык. Аны һич кемгә күпме генә тырышса да, аның телен дә, үзен дә берничек тә бетерә алмаячак. Менә әйтәләр, менә татар бетә, теле бетә, бетмей. Менә кояш тирәсендә җир никадәр әйләнсә, татар шул кадәр яшәячәк. Һичшиксез, монда бер нинди шик тә юк. Һәм ул бу көнгә аксак-туксак рәвештә түгел, бийек милләт булып, һәм инде үзенең дәүләте белән киләчәк. Монда бер нинди шик шөбһә булырга мөмкин түгел. Әгәр дә шушы шаныч белән яшибез икән, без аның белән чыннан да шушы шаныч белән яшәргә тиешбез. Безнең адымнарыбыз артканнан арта барачак. Эшләгән эшләребез уңышлырак, һичшиксез булачак бүгенгә караганда. Рәхмәт. Амин, шулай булсын. Рәхмәт инде сабый. Безнең матбугат конференциясенә бирелгән вакыт тәмам. Әгәр дә сорауларыгыз калса, спикерлар янына килеп сөйләшеп бетерә аласыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Әйе, мөмкин. Мөхтәрәм җәмәгать, инде әйтеп узганча, безнең институт Фәннәр академиясе әлеге юнәлештә шактый зур гына эшләр башкара. Инде әйтеп утылганча, безнең Габдулла Тукайның 6 томлыгы яңа басма буларак дөньяга чыкты. Шулай 15 том булып, Гаяз Хакыйның
барлық мирасын дөньяга барлық мирасы дип әйтү дөрес булмас. Мирасын 15 томлык итеп дөньяга чыгардык. Әле узган ел гына конференция 140 еллык вакытында Төркиядән тулысынча аның мирасы кайтты. Безнең институтның мирасханасына тапшырылды. Ягъни алга таба эшләү мөмкинлеге. Менә хәзер инде яңа баштан тагын бер 15 томлык белән барабыз. Ягъни biz алга таба да үзебезнең халкыбызның улы мирасын җәмәгатьчелеккә җиткерү юнәлешендә инде алга таба да эшләү мөмкинлегебез бар. Безне аңлау бар, безнегә мөмкинлек тудыру бар. Шуңа күрә алга таба да без әле киләсе очрашуларыбызда шушы юнәлештәге хезмәтләрне тагын да тәкъдим итү мөмкинлеге булыр дип өметләнәбез. Үзегезгә рәхмәт, әлеге безнең эшчәнлекне дә җәмәгатьчелеккә җиткерү, фикер алышуга мөмкинлек тудырганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә. Çok mu gerek? Kaysalar? Jurnalın Tatarstan'ın